Сәлам, Эльмира. Сәлам. Бар кызга да сәлам. Ниһаят без очраштык. Синең тиздән менә концертларың дип әйтик, зур концертың Казанда. Һәм инде вакыт табып студияга килгәнең өчен сиңа алдан ук рәхмәтләремне әйтеп куям. Сезгә рәхмәт чакырган өчен. Һәм инде минем әлбәттә беренче сораум ул синең сольный концерт турында. Син нәрсәләр белән шаккаттырмакчысың тамашачыларыңны? Беләсеңме, бу ел минем өчен шундый девиз булып башланды: компромисссыз. Минем иҗатымда, минем тормышымда бик күп әйберләр хәзер булды, үзгәрешләр һәм беләсеңме, минем ниндидер йөрәгемдә, җанымда менә шундый девиз уянды дип әйтергә дә була. Чөнки мин күп вакыт һәрбер кешене тыңлап, менә болай эшләргә кирәк дип, менә болай эшләргә кирәк дип эшләдем, үземне тыңламадым. Һәм менә бу яңа концерт турым Татарстан буенча менә минем яраткан җырларым белән була, минем яраткан музыкантларым белән була. Менә ничек мин телим, менә шулай итеп булырга тиеш, Алла бирсә. Шуңа күрә концертта татар халык җырлары да булачак, безнең яңа интерпретациядә, авторский җырлар да әлбәттә булачак, классик җырлар да, татар телендә, рус телендә, инглиз телендә, итальян телендә, менә шундый безнең музыкаль ликбез булачак, Алла бирсә. Иҗатташ дусларың катнашачакмы? Бу юлы концертта мин генә булачакмын. Тормышымда да зур үзгәрешләр булды дип әйтәсең, һәм кулыңдагы балдактан да без үзгәрешләрне күреп торабыз. Ой, мин шәхси тормышым турында бер кешегә дә әйтмим, бер кайда да, бер кайчан да минем менә шундый бер кагыйдәм бар. Әйтәләр бит, бәхет тынычлыкны ярата. Шуңа күрә мин бик бәхетле хатын-кыз. Мин яратам, мине яраталар. Безнең менә шундый бәләкәй генә гаилә. Әти-әнинең рәхмәтен алып, менә хәзер менә мин яңа тормыш башладым. Син моны менә ничектер пәрдә артында калдырырга телисең, барыбер синең фанатларың, синең өчен аларның сөйнәсе килә, аларның бу турыда беләсе килә. Беләсеңме, беренчедән мине яратсалар, мине хөрмәт итсәләр, минем фанатларым барысын да аңлыйлар. Беләсең, мин аларны фанат дип әйтергә дә телем әйләнми, чөнки без шундый ниндидер дус гаилә безнең, иҗат дус гаиләсе. Безнең контактта да группа бар, Инстаграмда да бик күп кешеләр яза, икенчедә интернет шелтерләрдә. Шуңа күрә мине аңлыйлар, мине бик хөрмәт итәләр, шуңа күрә мин аларга бик рәхмәтлемен. Һәм алар үзләре дә мине, менә беләсеңме, бар ниндидер кешеләр, ниндидер начар комментарийлар яза, нәрсәдер әйтәләр анда. Алар мине, менә беләсеңме, теге алар гладиаторлар кебек мине үпкәләтмиләр. Менә шундый безнең дус иҗат гаилә. Шуңа күрә алар барысын да аңлыйлар. Тормыш иптәшең дә сәхнә кешесеме? Сезне сәхнә берләштердеме? Безне Аллаһ Тәгалә берләштерде инде. Ул иҗат кешесе, музыка яза, шигырьләр яза. Үзе дә бик сәләтле, бик талантлы кеше. Озак очрашып бирдегезме дип кенә сорыйм да, бу темадан китәбез. Озак дип әйтергә, кемдер 3 ай очраша, ул озак. Кемгәдер 5 ел, 10 ел очрашса да кешене белми. Шуңа күрә анда барысын да белделәр һәм инде безне берләштерделәр. Эльмира, тагын гына сорам, менә йомгаклап шушы теманы сорыйм. Әгәр син бәбигә алсаң, бәби алып кайтсаң, син моны да пәрдә артында калдырырсыңмы? Моның хакта да без белмәсбезме? Юк инде, ничек инде мин баланы анда бит барысы да күренә, шуңа күрә мин теге балага Алла бирсә уссам, әлбәттә кеше күрәчәк инде, менә ничек аннары булачак белмим, мин әле уйламадым. Без үзебезнең гаилә советыбызда
Ойларбыз. Ничек булырга? Әни булуны син шушы көннәрдә, шушы быел планлаштырасыңмы, әни булырмы дип инде? Әллә инде башта беренче урында иҗат, соңнан гына гаилә? Минем беренче урында ничек менә Аллаһ Тәгалә бирер. Хәзер иҗат, бәлки кем белгән, бу елдамы, киләсе елга да. Мин инде шундый төп сорауларны инде Аллаһ Тәгалә калдырам. Аңа ышанам, шуңа күрә аның рәхмәте белән инде шулай итеп яшим. Ә синең төп яшәү урының бүгенге көндә ул кайда? Казан, Мәскәү? Ой, мин самолетта яшим бугай. Ике шәһәр арасында, Мәскәүдә дә, Казанда. Гаилә учагыз менә, тормыш иптәшегез? Мәскәүдә. Мәскәүдә. Безнең Мәскәүдә. Казанда кемнәрең яши? Казанда минем әти-әнием, минем абыем гаилә белән. Без Түбән Камадан инде 5 ел күчтек. Мин инде консерваториягә кергәч, Түбән Камадан монда килдем. Әти-әнием, мен хәзер хәтерләмим, 5 ел бардыр инде алар Казанда булганга. Алар сиңа якынрак булам дип күченеп килделәр. Әни, беләсеңме нәрсә диде миңа бер тапкыр? Менә син Казанга киттең, мин Түбән Камадан Казанга күчтем. Хәзер син Мәскәүгә киттең, миңа хәзер Мәскәүгә күчәргә микән? Мин әйтәм, юк, әни. Все, булды. Синең монда тор урының, минем тегендә. Мин барыбер тегендә монда йөрим, һәм минем монда да ием, әлбәттә инде ул монда минем теге иҗат кешесе дип мин фундаментны салдым. Инде төп фундамент Түбән Камада булды, музыкаль мәктәптә дә инде. Һәм инде консерваториядә монда белем алганда мин икенче төрле артист булдым. Шуңа күрә инде Казан, Түбән Кама, Татарстан ул минем ием, ул минем төп ием. Әти-әниң бүгенге көндә нәрсә белән шөгыльләнә? Алар да иҗатка якын кешеләрме дип сорыйсың килә? Алар музыкага бик гашыйк. Әни минем бәләкәй вакытта музыка мәктәбенә кергән иде, һәм анда ниндидер экзаменнар булды. Ул килде, һәм аңа әйттеләр, аның ниндидер проблемалар бар, ул нәрсәдер ишетә, нәрсәдер ишетми. Һәм музыкага мин инде минем апам буенча киттем. Ул безнең музыка училищесында бетерде, ул үзе пианистка булды. Һәм бер вакытта әни пианинога утырды, һәм ниндидер мелодияны уйнады. Мен әйтәм, әни, син аны ничек беләсең? Ул әйттем, мин музыканы ишетәм бит инде, үзем утырдым, һәм теге подбирать иттем диде инде. Мен әйтәм, ул бит менә шул тональностьта, син бит барысын да беләсең. Мен әйтәм, ничек инде музыка мәктәбендә сиңа әйттеләр, сиңа музыка белән шөгыльләнергә кирәк түгел дип. Менә шундый ситуация булган иде. Һәм әнинең бик матур тавышы, аның меццо-сопрано, ул бик матур бии. Әти минем үзе дә студент вакытларда Ләззәт дигән бию ансамблендә катнашты. Мин аны 9 класста гына белдем. Менә шундый безнең әти теге разведчик, КГБшник дип әйтим инде, бик күп әйберләрне миңа сөйләмәде. Һәм менә кайбер вакытларда ниндидер менә шундый моментлар чыга, һәм әти белән әни бик музыканы яраталар, бик хөрмәт итәләр инде. Шуңа күрә мин менә музыкада хәзер бөтен җаным, тәнем белән, инде уем белән, ул минем профессиямда, һәм аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки музыка мәктәбендә укыганда алар миңа шундый теркәгеч булды. Алар миңа бер кайчан да әйтмәделәр, менә син җырчы булачаксың. Юк, алар минем хыялымны, минем теге сәхнәгә менгәнемне, ничек җырлаганымны күргәч, мине концертларга, конкурсларга йөрттеләр. Шуңа күрә бер нинди дә теге давление булмады. Алар минем янымда булдылар, һәм мине бик яраттылар, һәм хәзер дә инде яраталар. Шуңа күрә мин аларга бик рәхмәтлемен. Менә шатлыклы да, кайгылы да мизгелләрем Казанда узды, Татарстанда узды дисәң. Кайгылы мизгелләр дип, кайсы мизгелләрне атыйсың?
Мин үземнең тормышымны, хәзер миңа 31 яшь, мин бик ачык итеп аны әйтәм. Һәм беләсеңме, мин ойлаган идем, бер ниндидер этаплар бар һәрбер кешенең. Менә беренче этап минем 2005 елда булды. Мин әйтмим, теге конкурслар буенча мин бәләкәй бала идем, анда да кайбер вакытлар булды инде вакыйгалар. Әмма ләкин менә 2005 ел мин беренчедән мәктәпне тәмамладым. Һәм февраль айында әни түгел инде дәвәти мәрхүм безгә әйттеләр дәвәнинең онкология. Һәм без әни белән урамга чыктык. Һәм мин беренче тапкыр әнинең шундый белмим ничек әйтергә, ул корда тәгәрәде, елады, мин белмим ничек итеп аңа булышырга, нәрсә әйтергә, мин беләм менә мин аның янында. Һәм ул елый мин аның белән инде. Һәм өйгә килгәч, аның да бер нинди дә күз яшьләре булмаган иде, минем дә. Дәвәнидән чыккач, без инде рәхәтләнеп җылыйдык. Менә шул вакыт ниндидер минем икенче Эльмираны ачты. Мин шул вакытта уйладым, беренчедән әнигә, әтигә бездә теркәгеч булырга тиеш. Дәвәтиемә дә. Алар безне бик яраттылар. Алар теге бик консерватив булдылар дәвәти белән дәвәни. Әмма ләкин аларның шундый зур һәм ниндидер космос шикелле мәхәббәтләре булды безгә. Алар барысын да өйрәттеләр безгә. Һәм мин менә хәзерге минутта, хәзерге вакытта бик сагынам аларны. Һәм минем выпускной булганда мин матур күлмәктә килгән идем дәвәни янына. Ул үзе ниндидер пижамада, ниндидер яулыкта, һәм мине кочаклады да, балам бәхетле бул дип әйтте. Менә шундый вакытлар инде, һәм инде мин үзем Казанга киттем, консерваторияга керергә. Мин хәзер менә хәтерлим, 5 июльдә минем вокал буенча имтихан булган иде. 7 июльдә коллоквиум булырга тиеш иде. Мин вокалны бирдем. И бу көндә миңа шалтыраталар, әйтәләр, без 6 июльгә сезнең имтиханны, коллоквиумны күчердек. Шуңа күрә иртәгә килегез дип. Мин килдем, имтиханны бирдем, кич белән сәгать 4 яртыда бугай миңа шалтыраттылар, әйттеләр, сез списокта, сез консерваторияда, хәзер все студент булачаксыз дип, абитуриент. Мин әнигә шалтыраттым, мин әйтәм, әнием, мин кердем консерваторияга. Мин әйтәм, дәвәнигә әйт. Ул аңа трубканы бирде, ул инде кырлы иде генә. Мин әйтәм, дәвәним, мин кердем, мин консерваторияда. 1-2 сәгать үтте, әни миңа шалтыратты, дәвәнин китте диде. Ул теге әйбәт яңалыкны алып, икенче дөньяга китте. Менә шундый вакытлар, аннары 9 айдан соң дәвәти китте, чөнки ул аннан башка тормышны күрмәде. Алар бер-берсен бик яраттылар. Гел әнием дип, әтием дип, дәвәни мәрхүм дәвәти ниндидер нәрсәдер инде дөрес эшләмәде. Һәм әйтәдер аңа, шибеннәнә башлады, шибеннәнә. Аның шундый бу фразада шундый мәхәббәт, шундый хөрмәт һәм белмим. Аларның менә мәхәббәтләре минем өчен ниндидер идеал. Менә шундый вакытлар булган иде. Аннары
Голос проекты үткәч, миңа ол 2013 ел. Мен бу вакыйганы беркемгә дә, гаиләдә инде беләдер еләр. 25 январь минем туган көнем. Бу көнне минем зур вакыйга булырга тиеш иде. Без голос проект катнашучылары белән бергә җыелышып, минем туган көнемне уздырырга идек. Концертка барырга тиеш идек. Һәм шул вакытны мин әле минем голостан соң беренче зур концертым Давоста булган иде. Ул халыкара экономик форум булды. Һәм мин аннан кайттым, Мәскәүдә булдым мин. Һәм менә шул вакытта миңа шалтыраттылар һәм әйттеләр, бер әйбәт кеше, сез аны беләсез инде. Беренче каналдан. Миңа әйттеләр, сиңа беренче каналда юл бирмибез. Син үзең беләсең нәрсә булганын. Син бик ничек әйтте әле ул? Син һәрбер кешегә дуры дип үзеңне ничек инде күрсәтәсең. Үзең бик хитрый әйтмим инде ниндер хатын. Мин аңламадым нәрсә булганны. Мин әйтәм, нәрсә булды? Син үзең беләсең диде. Обтекаемый сүзләр белән генә киттеләр. Аннар гына мин Александр Борисович Градский белән сөйләшкәндә, ул әйтте, кешеләргә акча кирәк иде. Шуңа күрә инде хәзер крепись диде ул миңа русча. Менә шул вакытта миңа 25 яшь, минем туган көнем, мин бер үзем калдым. Минем яныма беркем дә килмәде. Нишләптер телефон аша да ниндидер связь булмады. Мин ниндидер гостиницада утырам, бер үзем, үкереп елыйм. Һәм икенче көнне уянганда мин белдем, теге Эльмира ул юк. Хәзер яңа Эльмира. Һәм бу тормыш, яңа тормыш, теге шоу-бизнес әйтәләр бит инде. Менә хәзер миңа инде үземә барысында эшләргә, ничек итеп кешеләр белән сөйләшергә, барысында үземә генә үземнең аркама инде мин салам дип. Менә һәм инде мин беренче каналда бик яшь күренмим. Мин анда бик яраталар. Кайбер музыкаль редакторлар концерттан да кисәләр, мин анда катнашам. Миңа әйтәләр, менә съемка булачак, беренче канал, шулай дип. Аннары мине бер артистны гына бөтен эфирдан кисәләр. Менә шундый вакытлар да инде бар. Хәзер миңа барыбер. Хәзер мин аңа икенче төрле итеп карыйм. Чөнки һәрбер шундый ситуациялар, алар мине теге закалка дип инде. Тагы да көчлерәк итте. Әйе, тагы да көчлерәк итте. Итә дә һәм инде тормышка мин икенче төрле итеп карыйм. Мин үз тормышымны бик яратам һәм менә шундый ситуацияларга бик рәхмәтлемен. Чөнки минем уйларым, минем теге жанга ниндидер фитнес булды ул, беләсеңме? Теге син тренировкага барасың, менә мин шулай итеп тә үземнең җанымны, үземнең йөрәгемне, уйларымды да теге фитнес тренер булып инде эшлим үз-үземә. Һәм теге ниндидер панцирь минем хәзер бар. Шуңа күрә мин хәзер бик избирательный, үз-үземне тыңлыйм, үземнең интуициямны. Менә шундый хәлләр. Голос проекты ул синең өчен ниндидер тәҗрибә бирдеме? Әллә инде син катнашкан бары ниндидер конкурс кына булып калдымы? Юк, әлбәттә, ул икенче этап минем тормышымда. Чөнки ул беренче телевизион проект минем тормышымда. Һәм шундый масштаблы. Мин заявканы биргәндә, мин уйламадым, нинди масштаб булганын, ничек булачак ул, кем анда булачак, ничек мин анда катнашырмын. Мин заявканы бирдем дә,
Вәссәләм. Оннары миңа шалтыраттылар, мин бик кызыклы артист инде. Шалтыраттылар, миңа әйтәләр. Менә 28-29 август көннәрендә без сезне кастингка чакырабыз. Мин әйтәм, мин була алмыйм. Безнең биттәге республика көннәре. Минем анда 4-8 площадка. Мин әйтәм, мин була алмыйм. Мин теге бик ответственный кеше. Икенче, онда трубкада кыз ярар ди, сез уйлагыз ди. Бәлки сез безгә шалтыратырсыз оннары. Мин таксида барган идем. Трубканы салдым да инде. Оннары мин уйлыйм, син Эльмира ни эшлисең? Нинди республика көне ул әлбәттә безнең өчен шундый вакыйга минем тормышымда мине кастингка чакырдылар. Мин инде һәрбер кешегә шалтыраттым, мин әйтәм, шундый хәл, ярыймы мин Мәскәүгә 1-2 көнгә генә барып кайтам. Әйе дип мине теге рәхмәт белән инде Мәскәүгә җибәрделәр һәм мин менә кастингны үттем. Оннары слепые прослушивания, оннары инде этап буенча этап, ничектер мин финалда булдым. Мин уйламаган идем. Чынлап та, әлбәттә инде артист амбициялары булды. Әмма минем икенче итеп мин аңа карадым, чөнки менә шул ярты елда ул минем ниндидер мастер-класс булды. Чөнки мин халык җырларында җырладым, джаз җырладым да, рок җырладым да, ниндидер икенче төрле стильләрдә теге кушымта иде. Шуңа күрә минем өчен ул бик музыкант кебек, бик көчле конкурс иде. Ә инде финалда булгач, онда тамашачыларга да инде бик зур рәхмәт. Һәрбер кешегә үзенең SMS-каларын җибәргән кешегә, телефонга шалтыраткан голосларга инде бик зур рәхмәт. Әтиәниме бик зур рәхмәт инде. Ул минем өчен бик зур вакыйга. Икенче масштаблар ачылды, икенче карашлар да хәзер, музыкага да икенче төрле хөрмәт. Менә шундый бик кызыклы этап. Әдинә Гарипова белән сез дустынамы, сәбәтләрдәме? Без аның белән коллегалар. Кайбер вакытларда концертларда да без аралашабыз. Мин аның өчен бик шат, чөнки аның хәзер икенче альбом чыкты бугай. Мин бугай икенче альбом аның хәзер. Аның яңа концерт программасы, ул үзе дә гастрольләр белән йөри. Мәскәүдә менә гастрольләр булды бугай аның. Менә без шулай да аралашабыз инде. Теге көн сайын теге ничек хәлләр дип без аның белән шундый дус түгел. Менә мин бик дус Настя Спиридонова белән һәм Маргарита Пазаян белән. Без алар белән гел инде чыкы. Безнең общий чат бар WhatsApp'та, без анда да. Менә хәзер 21 февральдә без очрашырга булдык һәм өчебезнең дә концертлар булды. Шуңа күрә менә хәзер безнең икенче очрашуыбыз хәзер әйтәм 29 мартта. Расписаниедә куелган. Милли эстрадада синең кумирларың бармы? Әлбәттә бар. Беренчедән инде безнең теге мастодонтлар инде, ул Әлфия Авзалова, ул Илһам Шакировлар, алар инде хәзер мәрхүм. Хәмдүнә Тимергалиева, мин аларны бик яратам. Хайдар Бегичев, мин балачактан аларны тыңлап үстем. Һәм инде хәзер менә кайбер концертларда Хәмдүнә апа белән очрашабыз. Миңа шундый шатлыклы вакыйга ул, чөнки бәләкәй вакытта минем хыялымда да булмаган иде ул. Мин аны тыңладым, ә менә хәзер без икебез менә бер сәхнәдә, бер концертта очрашабыз. Ул инде бик шатлыклы вакыйга. Һәм инде яшьләрдән миңа бик ошый, без аның белән бик дус, Филүс Кахиров, Раяз Фасыйхов белән миңа дуэт бик ошый Фазлыевлар. Аларның иҗатларын мин бик яратам. Алар ниндидер шундый позитив, бик ачык кешеләр. Менә шул, әлбәттә инде миңа Гүзәл Уразова ошый, аның иҗаты. Һәм хәзер әйтәм, безнең классиклардан инде Артур Исламовның Алкана дигән төркеме бар иде. Хәзер алар юк, кызганычка каршы.
Әлбәттә, мин аларның җырларын бик яратам. Һәм менә хәзер яңа артист чыкты минем өчен. Мен аны үземә ачтым, Илнар Миранов дигән. Бик сәләтле, шундый моңлы тавышы. Аның бик матур «Син үлгәнче мине сагынырсың» дигән романсы бар. Ул аны икенче итеп интерпретация ясады. Зәңгәр томан, шулай Кахиярованың «Очрашырбыз» дигән романсы бик матур җырлый. Менә без хәзер кайбер концертларда очрашабыз. Беләсеңме, бик күп кеше менә браво дип әйтә аңа. Бик күп кеше менә булай итеп утыра. Кайбер банкетлар да бар инде, приемнар. Менә аны тыңлап кеше браво дип кычкыра. Ул менә йөрәккә узып, менә шулай итеп моңлы җырлый. Эльмира, син шулай менә тыныч кына сөйләшәсең, елмаеп кына торасың. Синең тормышыңда ниндидер каршылыклы ситуациялар була, менә кем белән син сүзгә килә аласың? Мин табигать буенча үзем дипломат. Шуңа күрә теге безнең икенчедә төрле ментальность. Мин әлбәттә бик эмоциональ кеше, әмма мин уйлармын, аннар гына әйтермен инде. Шуңа күрә минем бар ниндидер теге иҗади конфликтлар инде. Музыкантлар белән кайбер вакытта була, композиторлар белән, студиядә без менә вокал язганда, җырларыбызны язганда, шундый менә моментлар була инде. Һәм инде кайбер чакта гаиләдә ниндидер кемдер менә шулай дип уйлыйм, менә шулай дип уйлыйм. Әмма ләкин менә без бәләкәй чактан гаиләдә безнең шундый советлар булган иде. Һәрбер кешенең, менә минем абыемның, әтинең, әнинең инде һәрбер уйлары булган иде. Без алар белән бер-беребезгә әйтәдек инде, ничек менә мин уйлыйм, әни әйтәдер, без менә Илдарга кеде алырга дип уйлыйбыз. Кемнең нинди тагын кемгә нәрсә кирәк? Әйдәгез бюджетны бүләбез. Менә шулай итеп, безне менә бәләкәй чактан безгә менә шундый хөрмәт итеп инде белән безнең белән аралаштылар. Шуңа күрә гаиләдә булганда ниндидер конфликтлар, без аларны бик дипломат итеп чыгабыз. Бар инде кайбер чакта дип әйтәм. Алар без бер-беребезне бик яратабыз, шуңа күрә алар бик җиңел үтә. Менә син үзеңне тулысынча сәхнәгә багышлагансың. Менә берәр көнне сәхнә туйдырыр сине дигән курку юкмы? Юк. Юк. Менә бит ни башка өлкәдә бәлки эшләсең килер. Беренчедән мин менә ничек кенә музыкадан китергә уйламадым. Тормыш мине музыкага кайтара. Музыка училищесына мине алмадылар. Мин бик теләгән идем. Мин шунда әзерләнгән идем. Мин прослушиваниягә килгәндә миңа әйттеләр, сезнең тавышыгыз юк, теге слух сезнең юк дип. Аннары юридик лицейны мин бетердем. Аннары юридик лицейдан соң мин теге ЕГЭны биреп, әле апрельский тестирование шундый имтиханнар булган иде. Мин Түбән Каманың химико-технологический институтына кердем. Аннары концертта мине сорадылар, сен кая теге укырга барасың килә дип әйтәм. Мин менә инде кердем, менә НХТның шундый бүлеге факультеты, экономик факультеты. Миңа әйттеләр, нишләп консерваторияга кермисең? Мен әйтәм, менә шундый хәлләр, нинди консерватория. Һәм инде менә һәрбер сайын мин музыкадан менә хәзер китәм дип уйларга дип кенә ниндидер фикер була, мине тормыш кайтара. Шуңа күрә ул минем тормышым. Мин музыканы җаным тәнем белән яратам. Мин аның белән уянам, мин аның белән йокыга китәм. Минем барлык хисләрем, минем илһамым ул музыка, ул тормыш. Һәм хәзер менә мин инде уку турында уйлыйм. Уку дип үземә берничә укучыны алырга дип, вокал буенча. Хәзер минем менә бар
анатомия буенча да мин барысын да беләм, ничек безнең аппарат эшли, нинди уйлар, нинди фикерләр. Мин бик күп мастер-классларны үттем. Хәзер дә үзем вокал буенча укыйм. Театр Станиславскийда минем укытучым бар. Шуңа күрә мине белмим, ничек инде музыкасыз. Кемдер әйткән иде, Аллаһ Тәгалә җир шарын ясаганда музыка яңгырады. Шуңа күрә музыка ул һәрбер кешедә бар. Синең беренче мәхәббәтең ул музыка, синең беренче күз яшьләрең ул музыка, барысы да ул музыка минем өчен. Тормыш ул үзе музыка. Һәрбер кеше үз симфониясын яза, үз операсын. Менә синең иҗатыңда бүгенге көндә сольный концертлардан тыш нинди яңалыкларың бар? Беренчедән, минем беренче татар клипы чыкты. Мин сине Ходайдан сорадым дигән җырга, Эльмир Низамов музыкасы, Резеда Гобаева сүзләренә. Без аны Үзбәкстанда төшердек, Бухара шәһәрендә. Бик матур итеп чыкты. Кем карамады? Карагыз. Һәм безнең менә җәй көннәрендә бик тыгыз эшләребез булачак. Без 2 альбом язабыз. Татар телендә һәм рус телендә. Менә шундый эшләребез һәм сентябрь аенда без Алла бирсә концерт белән Ливанга барабыз. Безне анда чакырдылар. Июнь аенда безнең Германиядә гастрольләр булачак. Эшләребез күп икән. Син сольный концертлар яисә төркем белән? Төркем белән дә без Эльмир Низамов белән менә Парижда булганда 15 ноябрь көндә теге елны инде. Безнең шундый камерный концерт булды. Ул үз музыкасын уйнады. Мин аның җырларын җырладым, классик җырларын татар телендә дә, рус телендә дә, инглиз телендә дә, итальян, теге мировая классика дип инде. Менә без бу программа белән Германиягә барабыз, Алла бирсә, инде төркем белән без Ливанга барабыз сентябрь айларында. Менә чит илдә сезнең тамашачыларыгыз кемнәр? Менә Парижда кемнәр иде анда? Беләсеңме, Парижда мин уйлаган идем, татарлар гына булачак һәм руслар. Анда ниндидер шундый публика, анда французлар да булды. Венадан да кемдер килде, Австриядән да кемдер килде. Менә ниндидер теге сборный солянка булды. Мин уйламаган да идем. Менә татарлар да әлбәттә булды, безнең Россия посольствосыннан да кешеләр булды. Менә шундый теге синтез культур. Менә иҗатыңа нинди дә булса үзгәреш кертү мөмкинлеге бар дисәләр, син нинди үзгәреш кертер идең? Үзгәреш. Менә сиңа нәрсә ошамый, нәрсәне син үзгәртер идең? Иҗатта безнең музыка бизнесында дип әйт. Минем иҗатымда. Ай Аллам. Мин теге перфекционист, шуңа күрә ниндидер моментларны күрмим, ниндидер моментларны теге мин үз-үземә көчлерәк дип булырга һәм ниндидер әзрәк кенә башсыз да булырга тиеш артист. Әзрәк кенә ниндидер экспериментларга, ниндидер икенче караш булырга тиеш. Чөнки безнең бит музыка һәм тормышыбыз ул күп гранлы. Шуңа күрә бер яктан гына карасаң, ул бер әйбер, икенче яктан карасаң, ул икенче әйбер. Шуңа күрә теге үземнең кругозорымны, тормышымны һәм инде иң мөһиме тормышка һәм музыкага үз-үземә бик ихтибар булырга. Мин беләм, мин теге русча әйткәндә не переборщу дип. Чөнки минем гаиләмдә, мин шундый гаиләдә тудым, минем шундый тәрбия һәм мин консерваторияны да тәмамладым. Мин бик кызыклы кешеләр белән, шәхсиләр белән мин аралашам. Шуңа күрә үз юлымны мин таптым дип уйладым. Һәм менә бу теге компромисс дидем. Үзгәрешләр кертергә теләмисеңме? Юк, үзгәрешләр булырга тиеш. Мин аларга ачык.
әлбәттә инде үз-үземне генә тыңлап. Ул миңа табигый теге үз-үземдә уянса, ул минем юлым. Яки ул кешенең уйлары миңа кирәк түгел. Менә шуңа күрә мин үз-үземә бик игътибарлы. Менә эшкә йөргән кешенең менә дүшәмбе, сишәмбе алар эшкә йөриләр, һәм аларның иң көтеп алган көннәре ул шимбә һәм якшәмбе. Менә артист халкының ничек иң яраткан атна көне ул нинди көн? Атна көне белмим. Минутлар, сәгатьләр якын кешеләр белән, яраткан кешеләр белән ул иң тылсымлы мизгелләр. Менә мин бик сагынам. Ой, тормыш шундый, ишетәсең. Синең өчен иң яхшы ял ул нинди ял? Ул гаилә белән бергәләшеп кухняда нәрсәдер анда тәмнүшкәләр пешереп, китап укып, кочаклашып, серләшеп, менә шулай итеп бергә булырга. Тәмлешкалар пешереп дисең. Менә син 15 минуттан кунак килә дисең, тиз арада нәрсә пешерә аласың? 15 минутта. Барысын да магазинга җибәрәм. Әзернән алып кайтсыннар да. Юк. Анда бик тиз паста пешә. Салатны тиз кисәм мин, чәйне кайнарлатам. Менә элек ничек булган иде? Кеше шалтыратмады бит ул. Кеше килә иде, һәм синең холодильникта нәрсә булганыңны син чыгара идең. Бәрәңге манда, селедка манда, теге суган булса, барысын да чыгарасың. Хәзер кеше инде мәш килә, первый, второй компот. Ачык булырга тиеш син кеше белән. Син аның белән рәхәт аралашу булырга тиеш. Шуңа күрә минем холодильникта нәрсә булганымны алам да, бәлки пицца пешерәм. Ул инде бик тиз. Бәлки. Син менә үзең ризыклар ашаганда сайланасыңмы, әллә инде нәрсә бар, шуны ашыйсың? Беләсеңме, яшь бара, хәзер сайланам. Бик күп тәмнешкәләрне ашамыйм хәзер. Спорт белән шөгыльләнәм. Кич белән камырны ашамыйм. Ипине кич белән ашамыйм. Бик күп су эчәм. Әни белә инде мин котлетларны бик яратам. Салкын котлетаны мин яратам. Белмим нишләптер. Ипине алып, котлетаны салып, суган белән. Димәк, син көндез бөтен әйберне ашыйсың, кич көне генә. Әйе. Шамалыйм инде. Бик күп камыр әйберләрен хәзер инде ашамыйм. Элек көндә, төндә шундый хамяк булган идем мин. Ниндер диеталарда отырмыйсың? Юк, диеталар ул минем турыда түгел. Мин диетаны ишетсәм, минем мозг бөтенсендә дә блок куя, шуңа күрә диета минем лексиконда юк. Мин шамалап кына ашыйм, камырларны гына ашамыйм, теге кайбер конфетларны гына ашыйм. Менә шулай итеп мин яшим. Диетаны яратмыйм. Илмир, синең менә шушы көннәрдә бүген иртәгә концертың һәм без сиңа әлбәттә зур уңышлар телибез. Рәхмәт. Залларың тулы булсын. Амин. Һәм килгән тамашачы барсы да сине әлбәттә яратсын, синең иҗатыңны яратып алкышласын. Һәм матур иҗат юлы телибез сиңа. Бик зур рәхмәт. Чакырган өчен, шундый атмосфера өчен бик зур рәхмәт. Һәм инде кадерле иҗат дусларым, мин сезне бик көтеп алам үземнең сольный концертымда 15 мартта Казанда Пирамидада, 17 мартта Чаллыда Сарысадыкова концерт залында, 20 мартта Әлмәттә Нефтче сарайында, ә инде үземнең туган шәһәремдә 21 мартта Дом техники концерт залында мин сезне бик көтеп алам. Сезгә бик зур рәхмәт. Сез мине яраткан өчен, хөрмәт иткән өчен, сез булган өчен минем тормышымда сезгә бик зур рәхмәт. Мин сезне көтеп алам.